Моңарчы югалганнар да. Я Раббым, аның үлемендә син гаепле түгел. Бу минем гаебем. Мин аны калырга күндердем, чөнки ялгыз каласым килмәде. Караңгы төшкәнче гыйбадәтханәгә җитешәсең әле. Ярдәм итегез. Мине шундый килеш күргәнең өчен гафу ит. Сәлам, Ричард. Син? Мин. Сез мине бик күңелсезләндердегез. Австралиядә нишләдегез? Эшме, ялмы? Чынлыкта мин сәфәргә чыктым. Лос-Анджелеска рәхим итегез. Әти, сау бул. Сау бул, татлым. Әйдә инде. Джон? Я Раббым. Син тәртиптәме? Әйе, барсы да әйбәт. Ярар. Әйдә өйгә керик. Яхшы. Күпме вакыт кирәк булачак? Октябрьдә туй. Карагыз әле, мин сезгә шалтыратырмын әле. Әйе. Оештыручыларны тыңлап туйдым. Җырларны, урындыкларның бизәү тукмасын сайлау. Кара әле, бәлки әти-әниемне, атаңны алыйк та, качып Вегаста туй үткәрик. Юк, син күбрәккә лаеклы, Хелен. Безнең килеп чыгачак, мин беләм. Миңа монсы ошый. Монсы? Монсы диясе идем. Беләсеңме? Син шундый сөйкемле. Беләм. Ә конференцияң ничек узды? Күңелсез. Доктор Шепард ул кем? Мин аның белән багаж кагазларын тутырганда таныштым. Ул да нәрсәләр югалткан иде. Умырткалык хирургы. Әйе, һәм бик ягымлы. Ул миңа бушлай консультация тәкъдим итте. Алайса шалтырат. Ул моны әдәплелектән генә әйтте. Ни шуннан? Кара әле. Син очраклы рәвештә умырткалык хирургын очратасың. Кем белә? Бәлки бу язмыштыр. Бәлки.